Башкорт байыстары Винер Галиев, Руслан Иманбаев ринг касыгалар һәм дә үзләренең һиңе уйларын ялыйлар. Шайтып һезнең өчен бай без правил. Әйдә. Зурахман байрамынан. Зурахман! Достlar, артыман давам итәбез. Һәм инде киләһе көй һинеңсен. Курайда, моңлы курай. Әйдә бергәләп.
Нурахман достар, аслапта Зайнетдин проекты өстінде эшлей башлағаннан соң көп илдерде йөрүгө туура келди. Һәм дә көп илдерде йөрүгө йөрүп ятабыз. Мына алла бирһә 25 август Казакстанга, Алматы каласына, Сыгы шәһәргә китеп барам инде. Буга тиклем Турцияла, Киргизияла, Алтайда булып кайттык. Аллага шөкер. Ранис Раисович һәр вакыт үзенең поддержкасын күрсәтеп тора. Һәр вакыт әйдә алга барыгыз, уйнагыз, күрсәтегез. Башкортларды, катайларды дип һәр вакыт бездә әйдәп тора инде. Һәм дә инде былтыр Кыргызстанга барырдан бер көй эшләгәнек. Ул да булса Сухан Батыр дип атала. Әйдә, поехали. Зайнетдин, афарин ма? Афарин, алы таңғы 2-ге тиктіміз еще сығышы хаясап. Хөрмәтле достар, тагын мына благодарность письмо группе Зайнетдин за активное участие. Желаем счастья. Хиңа оғысын күңілден. Шулай ук, хиңа мына что значок Катай Махмуд Иремәл. Һәм шулай ук мына хиңа Мәдәният министрлыгы исеменнән рәхмәт хаты выражаем искренне благодарность музыканту, мультиинструменталисту Зайнетдину Загиру Зуфарычу за пропаганду народных музыкальных инструментов и активное участие в культурной жизни Башкортостана и катайского народа. Афарин! Катайдар, хәлдәр нисек?